Укытучы һәм остаз елы уңайыннан тапшыруыбызда районыбызның мәртәбәле мөгаллимнәре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген без сезгә Сатыш авылында яшәүче, гаиләләре белән гомерләрен укытучылык эшенә багышлаган Рәхимовлар гаиләсе турында сөйләрбез. Мөгаллим, остаз, укытучы. Бу сүзләрдә күпме мәгънә, сер. Районыбызның Сатыш авылында гомерләрен мәгарифкә багышлаган Рәхимовлар гаиләсе яши. Гаиләдә иң өлкәне булган Тамара апа үзе Әтнә районыннан. Әтисе Гарифулла абый укытучы һәм мәктәп директоры булып эшли. Сабабаш авылы егете Мөхәммәд белән бер уку йортында, бер курста белем алалар. 1966 елда өйләнешеп, Лаеш районы Хәерби авылында хезмәт юлларын башлыйлар. Аннары районыбызның Крәнле авылына эшкә кайталар. 1978 елда Сатыш авылына килеп төпләнәләр. Калган хезмәт юллары Сатыш урта мәктәбе белән бәйле. Мөхәммәд абый 25 елга якын мәктәп директоры булып эшли. Гомеренең соңгы көннәренә кадәр шигырьләр, мәкаләләр яза. Тамара апа исә 2002 елда лаеклы ялга чыкканчы математика укыта. Әле бүгендә мәгариф тормышы, яңалыклар белән танышып бара. Хезмәтемне бик яратып башкардым ди ул зур горурлык белән. Хезмәтемне яратып башкардым. Югары категорияга ия булдым. Аннан соң мәгарифтәге казанышлары значкы белән бүләкләндем. Грамоталарым бар. Дәрескә керү, балалар белән аралашу минем өчен шатлык. Тамара Гарифулла кызы лаеклы ялда булса да тик торуны белми. Бәйли, ашарга әзерли, бакча карый һәм хәрешне математикларча төгәллек белән башкарып та куя. Бүгенге укучыларга һәм укытучыларга җиткергән киңәшләре дә бик урынлы аның. Бөтен фәннәрне дә белергә кирәк мәктәптә укыганда. Бер математика белән генә әллә кая барып булмый. Анда тарихта бар, анда географияны да белергә кирәк. Бөтен фәнне мәктәптә укыганда яхшы итеп укырга кирәк. Эшеңне тиешенчә башкарырга уйлыйсың икән, белемең бар икән, укытучы һөнәре бик кызыклы, бик аннан соң укытучының барбер дә халык арасында абруй да зур битнән. Үз һөнәрен әйбәт итеп башкарган укытучы. Рәхимовларның улы Рәдифнең Сатыш урта мәктәбендә укыта башлауына да 30 ел булган. Ул физика, информатика фәннәреннән белем бирә. Шулай ук физика фән укытучыларының район методик берләшмәсе җитәкчесе булып та тора. Һәр вакыт уку, өйрәнү таләп иткән укытучы һөнәре, яшәргә көч бирүче туган ягы, һәр кем төгәл математик фәннәргә тартылган гаиләсе белән горурланып яши ул. Укытучы һөнәре булды инде. Мин укытучы булып киттем, физика фәнен инде хәзер менә 30 ел эшләдек инде. Шушы мәктәптә һаманда, шушы бер мәктәптә инде. Менә укытучы һөнәрен сайлау, укытучы булып китүегезгә әти-әнигезнең мөнәсәбәтләре ничек булдылар? Шу сөйнеп кабул иттеләрме, әллә инде эшләреннән генә борчылдылар микән алар? Дөресен генә әйткәндә, ул вакытта әти мәктәп директоры иде. Нәрсә, аңа специалистлар кирәк иде. Мин үзем булдырачагыма ышана идем инде. Нәрсә, физика фәнен укытуны инде мәктәптә вакытта ук инде мин олимпиадаларда йөрдек. Нәрсә, республика олимпиадаларында еш катнашайм инде. Ул олимпиадный движениеда катнашып киткәч, монда мәсьәләләр чишергә яратайм. Шуңа күрә шушы укытучы булып китергә этәргеч булды инде ул миңа. Укытучылар гаиләсендә үскән кыз Миләүшәнең дә хезмәт юлы мәктәп укучылардан аерылгысыз. 1996 елдан информатика укытучысы булып эшли. Юлбат төп мәктәбендә балаларга информатика, физика фәннәрен укыта. Рәдиф тә, Миләүшә дә укучыларның имтихан эшләрен тикшерү буенча эксперт комиссиясендә эшлиләр. Әниемне, әтиемне, шулай ук абыемны, мин үземнең остазларым шикелле алам инде. Әни миңа математиканы укыткан булса, әти физика укытты инде. Мин инде институтта мәсәлән математикадан бер кайчан авырлыклар сизмәдем. Миңа укырга җайлы булды. Әнием бик яхшы белемнәр биреп җибәрде дип әйтәсем килә. Хәзерге вакытта әтиемнең һөнәрен дәвам итеп физика укытам дип әйтәсем килә инде. Инде информатиканы укыта башлаганда мин абыйдан өйрәндем. Чөнки безнең китапларда юк иде. Ул вакытта әле компьютерларда юк иде. Ничә төп эшлисен дә белмиек инде. Абый янына төшеп,
ничә план язасы һәм ничә укытасын өйрәнәем дигән, шуны Юлбат мәктәбендә укучыларга белем итеп бирәем. Теләкләр бар да инде, балалар үзләре сайлыйлар инде. Безнең һәр вакытта улым Илшат КФУда ИФМИТта укый. Ул прикладная математика, информатика бүлегендә белем ала инде. Алга таба инде юнәлештә китә, программист булам инде. Укытучы көннәрен сайлыйм, ансы ул үзе уйлар инде. Укыганда ул таләпләр буенча яшәргә тырышасың инде. Әти-әниең укытучы булгачтын олимпиадаларда да катнашырга үзенең дә теләгең була, анда җиңәсе килә инде. Безнең нәтиҗәләребез күп инде. Biz matematika, fizika, rus tilindən olimpiadalarda qatnaşayım indi özüm. Hər vaqtda rayonda prизлы урыннарга лайык булайым. Авырлыгы дагы бар, игътибар да җитеп бетмидер. Әнинең игътибары җитеп бетмидер инде, андый проблема бар. Менә хәзер олыгайгачтын инде әни белән якынлык күбрәк дигән шикелле. Олар бит инде эшкә баралар дагы, 4тә кайталар дагы, аларның яңадан дәфтәр тикшереп утыралар. Алар дәфтәр тикшермәгәндә дигән укытучы үз һөнәре белән яши. Сатыш авылында яшәүче Рәхимовлар гаиләсен математиклар гаиләсе дип әйтергә мөмкин. Яшь буын укытучы һөнәрен сайламаса да, математик юнәлештәге уку йортларында белем ала. Мөхәммәд абыйның бер туганы Габдел Нәкыйпнең математик укытучысы булып китүендә абыйсының һәм җиңгәсе Тамара апаның роле зур була. Ул 50 елга якын Лесхоз, Сабабаш мәктәпләрендә математика фәненнән белем биргән. Конкурс нәрсәбастан инде пенсиянең эше рәхәт нәрсә дип әйтим. Алай түгел, сөйләшәбез. Иң беренче туган апа башлыгында репетиторство белән шөгыльләнәсең, ничекме, кемнәр килә, нәрсәдән килә, ничек кирәк. Менә мин шулай занимация итәм, мин моның белән занимация итәм дип акыл өйрәтә инде без башны йөрибез инде. Күпчелек нормаль киңәшләр бирә инде ул. Ул үзе бик көчле математикада. Укыткан вакытын беләм мин аның. Сатыш авылында яшәүче Рәхимовлар гаиләсе педагоглар династиясе. Барсын бергә исәпләсәк, 250 елга якын алар төрле мәктәпләрдә балаларга төгәл фәннәрдән белем бирәләр.